Сезнең котлаулары программасы аша Үрмәт авылында матур гомер кичерүче, безнең өчен иң кадерле, иң газиз тормыш иптәшем, әниебезне, яраткан дәү нәнәебезне, Латыпова Фәнилә Мәгариф кызын матур, күркәм, 60 яшьлек юбилей белән тәбрик итәбез. Әниебез 1960 елның 22 августында матур табигатьле Үрнәк авылында Флүнә һәм Мәгариф абый гаиләсендә беренче бала булып дөньяга аваз сала. Арытаба бу гаиләдә яңадан 6 сабый дөньяга туа. Тырыш, эшчән гаиләдә әти-әнисенә олы терәк, ярдәмчел булып, апайларын яратып карарга ярдәм итә. Шуңа күрәсеңдер ул балалар яратканга тәрбияче һөнәрен сайлый. Әнибез, сиңа матур бәйрәмең көнендә нинди генә теләкләр теләсәк тә аз булыр төсле. Безнең йөрәкләрдә булган саф теләкләрне, сиңа булган хисләрне бер котлау хатында гына әйтеп бетерлек түгел. Без сиңа иң беренче чиратта ныклы сәламәтлек, балаларың, аныкларың игелегендә дөньяның матурлыгын, рәхәтлеген күреп яшәүеңне телибез. Хөрмәткә лаек әниебез, әтиебез Фәүз Әнәс улы белән безгә 2 балага гомер бүләк итеп, кадерләп, тәрбияләп үстереп, аң белем биреп, һәр кайсыбызны олы тормыш юлына чыгардылар. Агымдагы елда аларның бергә гаилә корып яшәүләренә дә 35 ел тулды. Безнең өчен газизләрдән газиз булган әти һәм әниебез. Сезгә имин тормыш, бәхетле картлык, иң мөһиме картлыктагы күңел тынычлыгы, кырыштай нык саулык, сәламәтлек, тормышыбызга ям өстәп, авырмыйча яшәвегезне, озын гомер итүегезне телибез. Барысы өчен дә мең рәхмәт сезгә. Инде киләчәктә дә шулай ашкынып кунакка кайтыр йортыбызның утлары мәңге сүнмәсен иде. Безне сагынып каршы алардай әти-әниебезне күзләре һәр вакыт балкып, нур чәчеп торсын иде. Кадерле әниебез, яраткан җир йөзендәге газизләрдән газиз кешебез. Киләчәк тормышың матур вакыйгаларга бай булсын, шатлык сөйнешләре күп булсын. Әни диеп әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса, ортак була, кайгыларың булса, югала. Уйлама әле, картаям дип, шат көләч бул, сүнмә, сүрелмә. Кадер хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел төрдә. Рәхмәт синең шәфкать тулы йөрәгеңә, рәхмәт ару-талу белмәс беләгеңә, рәхмәт хәстәр белән баккан күзләреңә, юаныч һәм шатлык биргән сүзләреңә. Кадерле, сөекле әниебез, сине 60 яшьлек юбилең белән ихлас күңелдән кайнар котлыйбыз. Сиңа озын гомер, бәхет, шатлыклар, җан тынычлыгы, тән сихәте, саулык, сәламәтлек телибез. Кайгы хәсрәткә бирешми, һаман шулай көчле рухлы һәм ярдәмчел, изге күңелле, балаларыңның һәм оныкларыңның игелеген күреп, озак яшәргә насыйп булсын. Рәхмәтләргә һәм рәхәтләргә төренеп яшә. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Фәүз, балаларың Фәрит, Луиза, Наил, оныкларың Айзат, Юлия. Хөрмәтле Фәнилә Мәгариф кызы Латыпова, якыннарыгызның матур теләкләренә без дә ихлас кушылабыз. Гомер буена пар канатлы, сәламәт булып, муллыкта, күңел тынычлыгы белән балаларыгызның, анакларыгызның шатлык куанычларына төренеп, бергә бик озак еллар яшәргә Ходай насыйп итсен. Бәйрәмегез онытылмаслык күңелле үтсен, яңгырасы җыр аны тагы да бизәсен. Кирәк түгел алтын көмешедә, читтә торсын барлык байлыклар. Ишек ачып өйгә кайтып кергәч, ярый әле әти әни бар. Әни булган йортның бәхете зур,
әти анда олы бір терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрмим, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бір терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрмим, яшәр өчен безгә сез кирәк. Шат елмайган алар йөзләреннән, юкка чыга ару талулар. Сай хөрмәтле өстәл яннарында, ярый әле әти әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бір терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрмим, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бір терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрмим, яшәр өчен безгә сез кирәк. Ходай сезгә озын гомер бирсен, урап үтсен иде кайгылар. Безнең өчен дуаларда булган, ярый әле әти әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бір терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрмим, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бір терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрмим, яшәр өчен безгә сез кирәк. Бу дөньяда авырлыклар күрмим, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әти әни безгә сез кирәк. Әни әти безгә сез кирәк.